Менә хәзер мин сезгә күрсәтеп карыйм, менә монда суган үсә, ул бер 10 көннән уже әзер була. Аның менә без иң беренче эшли башлаганда 2005 елларда кечкенә теплицабыз өй җанында кечкенә теплицабыздан башладык. Суган үстердек, утырттык, үзебез чистарттык, саттык аны. Шулай үзебез эшләгән булдык. Аннары спрос булган күбәйгән сайын, спрос үскән сайын, инде аннары теплицаларыбызны арттырырга дип уйладык. Менә бу участокны сатып алдык. Бурычка керергә туры килде инде, потому что яшь гаилә, яшь балалар, акча күп кирәк. Инде менә быел 12 ел, Аллага шөкер, эшләп киләбез. Җир алдык. 1-2 ай булай нигә эләкте инде, нәрсә дип әйтим, наследство. Мирас булып эләкте. Шуннан соң ул ирем уйлап инде, шулай әйдәт, ачык грунтта үстерәбез дип, ачык грунтта җирләр алып, хәзерге көнгә безнең 50 гектар җиребез бар. Шуларны утыртып, укроп, петрушкалар, суганнар, кинза дигән әйберләр, редиска, кабачки утыртабыз, кәбестә, салатлар. Суган үстерү өчен влажность 70-80% булырга тиеш, чөнки аңа үзенә дымлы һава кирәк. Һавага температурага килгәндә ул 20 градус тирәсе. 15-тән төшмәсә, инде 10 градуста вообще туктала үсү, просто как консервациядә утыра инде ул. 20, 18-20 градус булса, шулай әйбәт кенә үсә. Һаваны жылытудан башка тагын 1-2 линия бар, отопление подпочвенный дип атала ул. Ул кирәк иң беренче суган үсеп киткән вакытта. Әйе, тамыр җәйер вакытында, әзрәк баш биргән вакытында, шул вакытта әзрәк астан җылы булса, менә шул кирәк аңа. Суган үстерүнең аның доходность, рентабельность зур. Сорты әйбәт булса, недогоннары әз калып, выходы әйбәт булса, урамда кышы, допустим, температура 30 градустагы температура теплицаны авыр жылытырга бит индеме. Температура әйбәт булса, сата белсәң аны, аның рентабельность суган үстерүнең зур. Менә бу узын суган үсеп чыккан суганны инде менә без ул әзер кисәргә, без аны менә шулай уртадан суганчыгын кисеп алып, үзәген тартып алып, менә бу ак җирен матур иттереп чистартып, менә шулай әзерләп куябыз. Коробкаларга салып, фасовка ясап шунда, менә шундый килештә без аны сатабыз. Калган суганчыгы инде ул ашарга да жараксыз инде, ул шул бер кат кына куллана торган булып чыга. Ул инде без аны җыеп, удобрениягә салабыз, шулай мусорга атабыз инде. Суганның иң кыйммәтле җирләре менә бу ак, сочный җире булаймы, сусыл, и менә иң беренче 10 см кыякның иң кыйммәтле җире була. Бу җире аның витаминнары әзрәк була, кыякның очлары.